Каюм Насыри татар мәдәниятендә инқилаб ясаган мәгърифәтче галим. Яшел Үзән районы Кече Шырдан авылында Каюм Насыри истәлегенә багышлап китапханә, музей ачылды. Әдәбиятның төрле жанрлары, музыка жанрларына караган китаплар бердә җыелган. Каюм Насыриның Казандагы музей утары директоры Раушания Шафиуллина бөек галимнең Татарстан мәдәниятенә һәм фәненә керткән аерым өлешен билгеләп үтте ачылу тантанасында. Мондый төр мәдәният учагы өчен иң зур бүләк китап. Әдәбият галиме, филология фәннәре докторы Зөфәр Рәмиев үзенең һәм хатыны галимә Резида Ганиеваның китапларын бүләк итте. Монографиялар һәм аерым китаплар. Резида хезмәтләре. Бу аерым киштәдә булачак. Әле күптән түгел генә Резида Ганиева хөрмәтенә истәлек тактасы да куелган иде. Шырданлылар Резиданы бик хөрмәт итәләр һәм аны зур галим итеп таныйлар һәм ул яшәгән нигезгә истәлек тактасы да бүген кую булды. Рәхмәт аларга. Шырданлылар үзләренең кешеләрен хөрмәтли беләләр. Каюм Насыри туган ягын ият итү һәм истәлекле тарихи вакыйганы күрергә дип кунаклар кайтты. Бу милләт яшәешендә уникаль күренеш. Халыкның үзенең арасыннан чыккан шәхесләре, кызлары, уллары шушлай итеп авылны, телне, милләтне яшәтү өчен тырышалар. Мен моны бик зур бәялим. Без әлеге Шырдан җирлегендә, шушы авылда, Каюм Насыриның туган авылында, татар халкына зур шәхесләрен биргән авылда әлеге музейның ачылуы үзгә бер вакыйга төсен ала. Ул мәдәни вакыйга. Беләсезме? Bir яктан караганда бу авылда да кешеләр саны шактый кимегәнлеген әйтәләр. Ләкин шул ук вакытта нәкъ Каюм Насыри һәм аның дәвамчыларының Резида Ганиева һәм башкаларының шушы җирдә үскән булуы, аларның халкыбыз тарихына, мәдәниятына керткән өлешен аңлау, тоемлау кешеләрдә кызыксыну уята. Безнең Шырдан авылында Каюм Насыри исемендәге гыйльми үзәк булса, яхшы булыр, дөрес булыр иде дип хыялланган иде Резида Ганиева. Аның васиятен Асия Гобайдуллина чынга ашырды. Бу эшләрне эшләр өчен фонд оештырырга туры килде. Матди якны, акча якны мин үзем проект оешмасының җитәкчесе. Без үзебезнең эшләгән акчадан bir өлешен кулланып бу эшләрне эшләп чыктык. Грантлар буенча безгә менә быел гына президент гранты буенча булышу булды. Өлешчә менә шушы технологик мебель дип әйтәбез, технологиясе бар бит инде һәрбер нәрсәнең мебельне аларга өлеш керттеләр. Мәчетне төзегәндә халык булышты. Монументны төзегәндә, беренче монументны 15нче елда Бөек Ватан сугышында 70 ел булган вакытта Günlerde bu monumentni biz safha bastırdık. O vaxtda da xalq өлеш кертте 30% xalq үзен җыеп бирә алды. Асия Гобайдуллина ярдәме белән Каюм коесы яңартылган, мәчет төзекләндерелгән. Авылда җәй көне чәй йортында ачып, шифалы үләннәрдән әзерләнгән чәй белән сыйларга җыйналар. Алай гына да түгел, Каюм Насыри иҗаты һәм тормыш юлы белән танышырга теләүчеләр иркенләбрәк ял итсен өчен киләчәктә кунакханә төзелү уе да бар. Бу кадәр эшне үзегенә башкарып чыга алмый әлбәттә Асия ханым. Аңа волонтерлар ярдәм итә. Китаптан да зур байлык юк, шулай бит китаптан да зур нәрсә юк татар халкы өчен. Менә бу безнең китапханәнең иң зур байлыгы әлеге көнгә, менә бүгенге көнгә. Каюм Насыри үзе исән вакытта нәшер ителгән китаплары. Берничә китабы, шулай ук календаре без китап укучыларга тәкъдим итәчәкбез. Без бу китапларны беләсезме? Шуны зак изләдек. Төрле җирләрдән изләдек инде. Менә Асия Наил кызы Гобайдуллинага шундый кеше килеп мөрәҗәгать итте инде. Миндә аны китаплар бар. Борынгы китаплар дип инде Каюм Насыри шырындагы китаплар дип. Без Башкортстанның Күгәрчен районы Күгәрчен авылына барып, Ниматулла Вахапов дигән кешене табып, аңа мөрәҗәгать иттек. Бу безнең өчен зур бүләк ясады бу кеше. Авыл халкы өчен музей китапханә ачылу зур вакыйга.
җирле мәктәп укучылары өчен дә үрнәк чара. 34 ел Олы Шырдан мәктәбендә татар теле һәм әдәбият укыттым. Кайын ястыры иҗатын, тирәнтен өйрәндем. Конференцияләрдә катнаша торган идем. Һәм балалар белән һәр вакытта да Кайын Насыйриның туган көндә атка утырып, балаларны утыртып, Каюм чишмәсенә, Каюм Насыйриның нигезен күрәгә балаларны ел саен алып менә торган идем. Менә хәзер Кече Шырдан авылында олы бәйрәм. Бу бәйрәмгә күрше төбәкләрдән дә, күрше авыллардан да килдек. Мин дә Олы Шырдан авылыннан килдем. Шушы бәйрәмне үз күзләрем белән күрәсем килде. Татар теле ул урам теле, ламавойлар теле, әдәби гыйльми тел булырга сәләте юк аның дигән карашлар яшәгән заманда Каюм Насыйри халкыбызның туган телен яклап чыкты. Ялган яла бу, без татарлар, телебез татар теле, мөстәкыйль һәм төзек кагыйдәле камил тел, бүтән телләрдән бер дә ким түгел. Эшләмәгәнлек сәбәпле генә ул шулай артта калган дигән ялкынлы фикерләре белән эш алып барган иде. Каюм Насыйри әлбәттә безнең милләтебезнең тарихында, язмышында искиткеч зур урын алып тора торган мәгърифәтче, галим, киң кырлы, зур кулачлы мирас калдырган кеше. Каюм Насыйриның, мәсәлән, мин үзем эшчәнлегемдә гомер буе өстәл китабым итеп файдаланып яшәдем аның тәрбия китабыннан. Ул китап бүгендә актуаль, никадәр генә без менә IT технологияларга кирип китмик. Әгәр дә бала үстерүче, бала тәрбияләүче әти-әниләр, яшьләр аның тәрбия китабын алып укып карыйлар икән, алар шулай ук аны бүгендә өстәл китабына әйләндерерләр дип уйлыйм. Каюм Насыйри уникаль кеше. Галим, энциклопедист кына түгел, аның күп кенә хезмәтләре биология, ботаника белән дә бәйле. Шундыйлардан дару үләннәре хезмәте. Киләчәктә туристларга атап төзелгән маршрутка дару үләннәре дөньясына сәяхәт тә кертелергә фараз ителә. Кыяшлы матур көннәр, язгы назлы җилләр күңелләребезгә шатлыклы хисләр бүләк итсен. Мин Айзилә Батырханова һәм тапшырубызның иҗат төркеме сезнең белән сау булашабыз.